Язмышыңа рәхмәтле бул. Чөнки ул сиңа Аллаһ тарафыннан бирелгән бүләк. Язмышың бәхетле булса, рәхмәтле булырсың да. Әгәр ул авыр булса, аянычлы, бәхетсез булса, бер дә рәхмәт әйтәсе килмидер бит ул. Әгәр дә син рәхмәтле булмасаң, Аллаһ Тәгалә сине тагы да сынамас микән? Яисә бер язылган тәкъдир үзгәрмиме? Сораулар бик күп. Һәм Рамазан айы алдыннан без әлеге сорауларны дин әһленә юлларга булдык. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез, исән саулармысыз? Сезнең белән күрешүебезгә без бик шатбыз. Бүген безнең кунагыбыз Казан шәһәренең Кабан арты мәчете имамы Сәлимҗан хәзрәт Домин. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу Замира ханым. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Чыннан да язмыш белән бәйле сораулар күп алар. Хәтта мин үзем дин әһле булмасам да, дин белән кызыксынып торсам да, миндә вакыт шундый сораулар туа. Һәм миндә тамашачылар тарафыннан да төрле сораулар килә безгә тапшырудан соң, тапшыру белән бәйле. Һәм менә иң беренче сораубыз. Тәкъдир ушыннан да бүләкме Аллаһ тарафыннан? Аллаһ Тәгалә бар кешегә дә аның язмышын, аның ризыгын бүлеп биргән. Һәм һәрбер кеше бу дөньяда ничек яшәве, ни рәвешле гамәлләр кылуы, һәм ни рәвешле бу дөньядан китеп баруын Аллаһ Тәгалә билгеләгән. Кемгәдер ул бәлки чынлап та тормышы рәхәтлектә, бәхетлелектә булыр, кемгәдер ул тормышында Аллаһ Тәгалә бәлки авырлыклар да бирер. Вәләкин тормышыбызның иң зур максаты, иң беренче Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән безгә инде вазифасы дип әйтик инде, фарысы дип әйтик инде, бу дөньяда иң күркәм гамәл кылырга. Ничек иттереп Аллаһ Тәгаләгә якынайыр өчен, изгелекләреңне арттырыр өчен кылырга икәнлеген Аллаһ Тәгалә безгә бирә. Һәм шуңа күрә бу дөньяда яшәү дәверендә тормышың нинди рәвешенә булуына карамастан, әгәр дә булганыңа шөкер итсәң, һәм килгән авырлыкларга сабыр итсәң, һичшиксез синең тормыш юлың инде ахырга таба бәхетлелеккә, һәм инде иң мөһиме мәңгелек тормышта, ахирәттә инде зур Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булган җәннәт бакчаларына илтәчәк иншаллаһ. Әгәр дә килгән авырлыклардан кеше риза булмаса, нидер Аллаһ Тәгалә үпкәсен белдерсә, аның өчен аңа нидер җәза киләчәкме? Беләсезме, Замира ханым, әгәр дә кеше тормышында авырлыклар очрый икән, иң мөһиме ул авырлыкларны, менә русча әйтмешли, достойный рәвештә үтәргә кирәк. Менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд тә үз куллары белән үзенең 3 баласын җирли. 3 улы аның инде яшьли, имгән вакытта вафат булалар. Әти-әнинең үз вакытында, үз гомерләрендә балаларын җирләүләре ул бик зур кайгы. Вәләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул җирләгәндә улын булай дип әйтә: "И Ибраһим ди, күңелләребез сыкрана" дип әйтә. Йөрәгебез елый ди, күзләребез яшьләнә ди. Вәләкин Аллаһы Тәгаләнең ачуына китерә торган бер сүз дә әйтмибез дип әйтә. Һәм шуңа күрә менә иң мөһиме, беркемнең дә тормышы ак төсләрдән тормый. Һәм инде яшәү дәверендә кемгә дә булса ниндидер авырлыклар киләләр. Һәм шуңа күрә менә шул вакытта иң мөһиме, күңелеңә авыр булса да, үз күзләреңнән яшьләр акса да, Аллаһы Тәгаләнең ачуына китерә торган сүзләр әйтергә ярамый. Ни кызганыч, кайсы бер вакытта халык белән аралашканда, кешеләр белән сөйләшкәндә, кайсы берләре сабырсызлыкларын күрсәтәләр. Нигә бу булай булды? Раббым, нигә син, Ходай Тәгалә, нишләп син аны алдың, мине алырга тиеш идең? Дигән сүзләр әйтәләр. Авыр вакытларда җылабасаң да була, кайгырсаң да була. Вәләкин авызыңнан һәм күңелеңнән һәм инде тән әгъзаларыннан Аллаһы Тәгаләнең ачуына, газабына китерә торган сүзләр, гамәлләр әйтмә. Аңлашылды. Тамашачыларыбызга да әлеге җавап аңлашылгандыр дип уйлыйм. Һәм шундый сорау, кайбер кешеләр авырлыклар кичкәндә аларга карап халык булай ди. Димәк, синең урының җәннәттә. Димәк, син бу дөньяда сынавын үтеп каласың диләр. Менә бу шуннан да дөреслеккә туры киләме? Беләсезме, менә Аллаһ Тәгаләнең сынавы ул авырлыклар белән дә булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сынавы ул рәхәтлектә дә булырга мөмкин. Әлбәттә. Ягъни, кеше авырлыкта нәрсә эшләр микән? Нинди гамәлләр кылыр микән? Рәхәтлек килгәндә нәкъ шулай шөкер итәрме икән, Аллаһ Тәгаләдән килгәнлеген аңлармы икән, дип Аллаһ Тәгалә барчабызны сыный. Һәм шуңа күрә бу дөньяда кеше инде авырлыкларга очрагач, димәк, бу үзенекен инде тилмергән инде, бу турыдан туры җәннәткә барыр инде, дип әйтү бик дөрес түгел.
Беренчедән, без белмибез, ул сынауны ул кеше үткәнме, юкмы? Икенчедән, кешенең җәннәткә яки җәһәннәмгә баруын Аллаһ Тәгалә үзе билгели. Без барыбыз да без хөкемдарлар түгел. Аллаһ Тәгалә хаким итүче, Аллаһ Тәгалә сорау алучы. Һәм шуңа күрә без бары тик үзара сөйләшкәндә, кардәшем, дустым, наныем, әгәр дә шушы изгелеккә омтылсаң, һәм инде эшләрең, гамәлләрең Аллаһ ризалыгында булса, иншалла юлың җәннәткә илтер. Ә менә еш кына кайбер кешеләр инде бу темага кирип киткәнбез икән, бит инде без хәзер Рамазан аена аяк басабыз иншалла. Шушы бер ай дәвамында ачтырам да гөнаһларым кими дип уйлыйм. Менә шундый уйлаучылар да бар. Бу нисбәттән нәрсә әйтерсез? Беренчедән, әйтәсем килә, әйткән сүзләрегез бик дөрес. Әйтергә кирәк, менә Рамазан аенда ураза тоту, ул әле ачлык кына түгел. Менә күп кеше моны әзрәк тазарып киттем, ябарга кирәк, әзрәк диета булыр, әзрәк майларым бетердем дитәләр, кайсы берләр каршы алалар. Менә Рамазан аендагы уразаның иң төп максаты кешенең үзен, нәфсесен Аллаһ Тәгаләгә буйсындыруы. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад әйтә, кем ди, әгәр дә дип әйтә, Рамазан аенда ураза тотканда дип әйтә, әгәр дә ул ялган сүзләрне калдырмаса, һәм ялган сүзләргә нигезләнгән гамәлләрне калдырмаса, Аллаһ Тәгаләнең бу кешене үз-үзен ачлык белән яки сусау белән тилмертүендә бер хаҗәте дә юк дип әйтә. Һәм шуңа күрә Рамазан аеның шушы уразаларның иң төп максаты нәфсеңне Аллаһ хакимлегенә буйсындыру. Һәм шуңа күрә ураза тотканда карның гына ураза тотмасын. Аның белән бер рәттән авызың да ураза тотсын. Һәм баш уйларың, фикерләрең, һәм инде кулларың, күзләрең, колакларың. Чөнки бит инде күп кеше теге бузыклык дигәннән, гөнаһ дигәннән, алар моны бай дип күз алдына китерәләр. Кемнедер рәнҗетү кулың белән, сугуымы, алуымы, урлаумы, талаумы дип кабул итәләр. Вәләкин телнең дә бик зур гөнаһ эшләгәннәрен алар сизеп бетермиләр. Колакларның да. Минем мәдрәсәдә укыганда иң беренче остазым әйтә иде, һәрвакыт искә төшерә иде, дусларым ди. Үзегезнең колакларыгызны чүпчиләгенә әйләндермәгез ди. Теләгән кеше пычрак әйберләрен киеп салып, сезгә салып китеп, үз-үзен бушандыруы һәм сез шул пычракларны җыеп йөрмәгез дип әйтә. Шуңа күрә гайбәт, ялганнар һәм башка тел гөнаһларын әйтергә ярамый, шуның белән бер рәттән тыңларга да ярамый. Һәм шуңа менә соравызга кире кайтсак, менә шушы уразаның төп максаты телең, авызың, бүтән агъзаларың Аллаһ Тәгаләнең шушы хөкеменә буйсындырып ураза тоту. Икенчедән, әлбәттә, Рамазан аендагы ураза гөнаһларның гафу кылынуына бер сәбәп булып тора. Пәйгамбәрбез Мухаммад әйтә иде, Рамазаннан алып Рамазанга хәтлек ди кешенең кылынган гөнаһлары гафу кылына ди. Ягъни Рамазан айларында ураза тотып, тагын да Рамазаннарны көтсә, киләсе елга әзерләнсә, аны гөнаһлары гафу кылыначак. Һәм шулай ук менә Пәйгамбәрбез дә әйтә, Рамазан аеның шушындай зур бер форсат булганлыгын безгә хәбәр итә. Һәм былай дип әйтә, Рамазан ае башланып та, үз башыннан Рамазанны кичереп һәм гөнаһлары ярлыканмаса, ул кеше кимсетелсен дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ягъни бу кадәр форсатлар булып та, кулга кул, бармакка бармак сукмадыңмы? Берәйбер дә эшләмәдеңме? Аллаһ Тәгаләгә якынайыр өчен бер адым да атламадыңмы? Дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне искәртә. Һәм шуңа күрә әлбәттә кеше ихластан ураза тотса, аның гөнаһлары гафу кылыначак, күңеле чистарыначак, әйме. Һәм менә әйтик, кешеләргә дә әйтергә кирәк инде, кайсы берләре әйтәләр, менә ди, әле намаз укымыйм, ураза тотсам, ярый микән миңа дип әйтәләр мәсәлән. Әлбәттә, ярый, тотыгыз, башкарыгыз, чөнки бәлки ураза кешенең күңеле ачылуына бер сәбәп булып торачак. Һәм тагын бер мәсьәлә инде, бәлки ул соравыгыз да булгандыр инде, алга таба биреләчәк сораулар арасыннан. Кайсы бер кешеләр әйтәләр, менә хәзрәт, 30 көн ураза тота алмадым әле. Или моңа кадәр тотып карамадым. Тотасым килә, ләкин нишләргә миңа 30 көн рәттән тота алырмын микән дип шик белдерәләр. Ягъни үз-үзләренә ышанулары түбәндер күрәсең. Мин андый кешеләргә былай дип әйтәм, тырышыгыз 30 көн тотарга. Бөтен Рамазан ай тотарга. Ләкин 30-ын да булдыра алмасагыз, һеч югы, әзме күпме өлешен тотып карагыз, бәлки алга таба Аллаһ Тәгалә күңелегезне ачыр, үзегезгә көч-куәт бирер, һәм алга таба башка Рамазан айларын да инде камил рәвештә, тулы рәвештә тотарга насыйп булыр. Һәм шуңа күрә һеч югы, бер генә көн булса да Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотыгыз.
Менә сез шундый сүз әйтәсез, Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки кемдер ябыгырым өчен, кемдер Аллаһ Тәгалә алдында гөнаһларым кимесен өчен дип ураза тоту шулай дөрес түгел. Аллаһ ризалыгы өчен тоту. Аның бит төп сәбәбе дә Аллаһ Тәгаләгә буйсыну һәм аңа хөрмәт, ихтирам китерүдә. Шуңа күрә бу әйберне бутамаска кирәк. Бәлкем чыннан да хөрмәт итәргә мөмкин кеше, Аллаһ Тәгаләнең дә динне дә ышанырга мөмкин, ләкин аның ният бит, иң мөһиме ният. Намазда да, ураза тотканда да иң мөһиме ният. Но гөнаһлар гафу кылыну ул тоже төп ният була. Чөнки бар кешеләрнең дә максаты Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү, җәннәтенә керү, гөнаһларыннан арыну. Шуңа күрә ихласлылык ул менә шушы әйберләрне үз эченә ала. Әмма ләкин инде ябыгы булсынмы, яки мәсәлән матур сурәтләр куюмы мәсәлән, әйме? Андый шартта кешеләргә күрсәтү, менә җәмәгать бүген 5нче ифтарым әле, менә җәмәгать бүген шушы мәчеткә бардым әле, менә таравих намазлары укыдык әле дип публикага куеп, әгәр дә йөрәгендә шушы масаю, кеше өстеннән үз-үзеңне күтәрү һәм рус әйтмешли рия гамәлләре, показуха гамәлләре булса, ул вакытта әлбәттә инде уразаның әҗер-савабы калмаска мөмкин. Әлбәттә. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Казан шәһәренең Кабан арты мәчете имамы Сәлимҗан хәзрәт. Без хәзрәт белән нәрсә тәкъдирне үзгәртергә мөмкин, нәрсә ярый, нәрсә ярамый һәм гомумән кешеләрне борчый торган дин белән бәйле сорауларга җавап эзләдек. Инде үзегез турында берничә сорау бирәсем килә. Сез кайсы яктан хәзрәт? Мин үзем туып үсүем белән Түбән Кама шәһәреннән, ләкин әти-әнием Мамадыш районыннан, әнием Катмыш авылыннан, әтием Кылыч авылыннан. Һәм шуңа күрә җәйләрен әти-әни гадәттәгечә бөтен совет балаларын илткән шикелле кайтарып куялар иде авылга. Ләкин бу аларның эшләренә мин бик тә шөкерлемен, чөнки авылга кайтып әбием, бабам печән чабырга, утын ярырга һәм гомумән авылда терлек карарга өйрәттеләр. Һәм шәһәр баласы булуына карамастан инде шушындый һөнәрләрне өйрәнгәнемә һич тә үкенмим. Әлбәттә, хезмәт үзенә күрә тәрбия бит әле ул. Тәрбия. Ә менә сезнең гаиләгездә дингә карата мөнәсәбәт ничек? Сез ничек дингә килдегез? Дингә килү тарихы бик тә иртәгедән башлана. Минем әтием 91 елда вафат була. Һәм әтием вафат булгач, әнием 2 бала белән бер үзе кала. Сезгә ничә яшь ул вакытта? Миңа ул вакытта 6 яшь иде. Һәм 85 ел инде. Әнием шушы 91 елда әтием вафат булганнан соң инде 2 бала белән бер үзе кала. Һәм инде теге тормышта авыр булган күрәсең, үзегез дә беләсез бит инде ул чорда бик булганчык вакытлар иде. Һәм әнием эзләнә торгач инде мәчеткә килде, укый башлады, намазларын торгыза башлады. Һәм шуннан безне дә милли һәм дини мөхиттә тәрбияләде. Әлхәмдүлилләh, кичкенәдән бирле инде уразалар тота идек. Бәлки баштарак ул 30 көн үк булмагандыр инде ул. Ләкин анасы мәктәп тәмамлагач инде тулысынча намазларын да, уразаларын да калдырмадым. Аллаһ Тәгаләгә мең шөкер. Әлхәмдүлилләh, тормыш бер дә тәмамланмады. Дөньябыз каралмады, әлхәмдүлилләh. Аш утырганыбыз, инде өстебезгә кияр кием булмаган чорлар булмады, әлхәмдүлилләh. Һәм шуңа күрә андый кешеләргә дә әйтергә кирәк, менә кем әгәр дә шушындый авыр вакытларда калган икән, һәм үзегез бит инде тапшыру башында тәкъдиргә кагылышлы сораулар бирдегез. Менә андый авыр вакытларда без очраганбыз икән, белегез җәмәгать, андый кайгы бөтен дөньяда сиңа гына килмәгән. Синең кебек бөтен дөньяда кешеләрнең һәрберсенең үз кайгысы, үз мәшәкате, үз теге борчулары, һәм шуңа күрә бер мин генә шундый бәхетсез дип инде буйыгып йөрү һич тә ярамый. Беренчедән һәм икенчедән, әлбәттә, нәрсә генә очрасаң да, һәрвакыт без аңларга тиешбез. Безне ишетә торган, безне күрә торган, дугаларыбызга җавап бирә торган Раббыбыз бар. Һәм шуңа күрә әлхәмдүлилләh, менә үз мисалымда әйтәм, бер дә аш утырмадык, бер дә тилмермәдек, кимгә дә, нәрсәгә дә. Бүгенге көндә дә әлхәмдүлилләh инде һич тә зарланырлык түгел. Димәк, әниегез шушы хәсрәттән җиңеллек алыр өчен Аллаһка якынайган, шулаймы? Әйе. Ул тормыш максатын эзли башлаган. Ягъни, нигә шулай яшим, ник шулай булды, яшьли калдым балалар белән дип инде шулай уйлана торгач, әкренләп ул инде аны шушы юл аны мәчеткә алып килде. Һәм мәчеткә килгәннән соң инде намазларын өйрәнеп, инде укып, аннан соң Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлый. Һәм
шәһәребезгә кайтып инде ул теге заочный рәвештә укый торган булган, читтән торып укый торган рәвештә укый. Аннан соң шәһәргә кайтып, мәчеттә мөгаллимәлек, хәлфәлек алып бара. Һәм шәһәрдә күп кенә безнең әбиләребез, апаларыбыз, әниемнең укучылары булалар инде. Шуңа күрә теге әлхәмдүлиллә әниемә дә мең рәхмәтлемен, безне шулай тәрбияләгән, безне шулай үстергән, көчен, инде мөмкинчелекләрен кызганмаган, әлхәмдүлиллә. Бүгенге көндә әлхәмдүлиллә әнием исән-сау, әнием пенсияга чыкты. Әнием инде пенсияга чыккач, бик каты җир эшен ярата, җирде казынырга, бакча эшләрен һәм кире авылга, Мамадыш районы Катмыш авылына кайтып китә. Авылга кайткач инде кәҗәләр асрый башлады, бакча бәрәңгеләр нәрсәләрен утырта, әбине карый. Әбием инде хәзер 88 яшендә. Ну, кәҗәләре күп инде. Мин үзем дә кайсылар вакытта әйтәм, әнием әйтәм, нәрсәгә сиңа әйтәм, калдыр бер кәҗәңне әйтәм, үзеңә җитәрлек сөте булыр әйтәм, сыры булыр, калгансы кирәк түгел. Юк ди, анакларым күп ди, монсы кирәк, тегесе кирәк дип инде кәҗәләр асрый хәзер инде. Иртәдән кичкә хәтле. Әгәр дә күңеленә шулай рәхәт икән, җыям да бай икән инде. Әлбәттә, кыен булса, инде бәлкем бу эшен туктатыр иде. Менә сез гаилә темасына кирип киткәнбез икән инде. Сезнең фикерегез, менә диннең гаиләнең төзелешендә, гаиләнең яшәешендә диннең өлеше. Чөнки бит бар шундый гаиләләр дин аркасында аерылыштык дип әйтүчеләр. Ягъни берсе диндә, икенчесе аны кабул итми. Менә сезнең фикерегез. Менә мәсәлән, егет белән кыз өйләнешәләр. Мәсәлән, әйтик, егет яисә кыз дингә кирип китә. Һәм әйтик инде бөтен кануннары буенча, дин кануннары буенча, шаригат кануннары буенча яши. Ләкин, мәсәлән, әйтик, яңа ел бәйрәмен берсе бәйрәм дип саный, ә берсе икенчесе бәйрәм түгел дип саный, мәсәлән, әйтик, әйбит. Икенчесе, сурәткә төшү, мәсәлән, сурәтне, мәсәлән, стенага алып кую, мәсәлән, берсе аны кирәксен, икенчесе әйтә, юк, бу, ничек әйтик инде, фәрештәләр йортка килми, ул кирәк эш түгел дип әйтергә мөмкин. Һәм менә шушындый каршылыклар туа тора, һәм югыйсә яратышып кына өйләнешкән, икесе дә матур гаиләдә тәрбияләнгән балалар, һәм уртак фикергә килә алмыйлар. Менә бу очракта нишләргә соң? Менә беләсезме, мин укучыларыма да һәрвакыт шундый әйберләрне әйтәм, тормышларында, чөнки андый әйберләр күп. Егет белән кыз яратышалар, өйләнешәләр, гаилә коралар. Ир белән хатын булалар, вакыт үтә, һәм бер заман ире намазга баса. Һәм әлбәттә намазга басуы белән аның күзаллаулары, аның хәрәкәтләре, аның хәтта нинди дә булса теге привычкалары, гадәтләре дип әйтик инде үзгәрә. Бу әлбәттә сизелмичә узмый. Моны хатын да тоя, моны якыннар да тоя. Менә шул вакытта Кискен карарлар кабул итмәсе кирәк. Чөнки син үзең бу юлга сиңа басу өчен күпдер вакыт таләп ителде. Ә синең сөйгән ярың хатыныңа да бәлки шул кадәр вакыт, бәлки хәтта озынрак та вакыт кирәгер. Һәм шуңа күрә андый очракларда тулысынча кайттың да хәзер хатыныңа әйттең дә, "Так матурым, яулык киясең, намазга басасың" дип әйтү белән генә үзгәртеп булмый кеше. Дөрес тә түгел. Әкрен булмаса. Сөйләшергә кирәк, аңлашырга кирәк. Ягъни матур иттереп. Кискен карарлы кабул итмичә, теге кайтуга сразу бер кеше сиңа теге 5 минут эчендә үзгәреп куймый. Кемгәдер кыска вакыт таләп ителә, кемгәдер озын вакыт таләп ителә. Ләкин тормыштагы менә шушы карашларның төрле булулары, ул әлбәттә кайсы бер вакытта теге конфликтка да китерергә мөмкин. Ләкин шул теге кискен карашларның бетүенә, кимүенә без тырышырга тиешбез. Яшәгәндә дә менә мәсәлән, менә кыз тәрбияләнгән бер гаиләдә, егет тәрбияләнгән икенче гаиләдә, ике культура алганнар, ике менталитет алганнар, төрле каршылыклар булырга мөмкин. Менә шул вакытта бер-берсен хөрмәт итеп, сабыр итеп һәм мөһиме компромисска килергә. Әйтергә килергә. Менә мәсәлән, шул ук теге яулык мәсьәләсенә дип әйтик инде. Менә шушындый мисалларны ишеткән булды. Дустым зарлана, менә ди, әлхәмдүлилләһ, ди, үзем намаз укыйм ди, нигә бастым дип әйтә. Хатыным ди, минем шушылай йөрүемә иткәч ди, тагын да күбрәк чишенә башлады ди. Менә мондый учителләр булырга тиеш түгел. Һәм хатыны да әлбәттә теге ул теге катгый таләп иттеге, я яулык киясен, я мин сине аерып җибәрәм дип әйтми. Ул бит әле алай әйтми, ул каты бәрелми. Хатыны да моны хөрмәт итеп, аның карашларын хөрмәт итеп, менә ничектер урталыкка килергә мөмкин. Әлбәттә, чөнки гаилә ул зур хезмәт һәм әлбәттә үз өстендә иң беренче үз өстендә эшләү дигән сүз. Дөрес.
Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Сәлимҗан хәзрәт, Казан шәһәренең Кабан арты мәчете имамы. Без шундый кызык темаларга сөйләшәбез сезнең белән гаилә һәм менә ул бу дөньялыкта кешеләрнең гөнаһтан ничек тыелып калулары турында һәм гомумән гаилә төзелешендә диннең роле. Гаилә Корганда менә сез шундый сүз әйттегез. Эзләдем, менә намазда булган, шушы диндә булган татар кызын эзләдем дип әйтәсез. Менә әгәр дә милләтләр төрле булса, яисә әйтик, диндә булмасалар дип әйтик, кыенлыклар туадыр бит. Менә ни өчен сез нәкъ менә диндә кызны эзләдегез? Бәлки утыра бара дингә керер иде. Беләсезме, мин үзем үз мисалымда әйтәм инде, менә бары тик үз халкымнан һәм үз милләтемнән, үз динемнән булган кызны эзләдем. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә булай ди. Ир белән хатын турында бәян кылганда Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, ягъни сезнең хатыннарыгыз сезгә кием кебек булдылар, һәм сез дә хатыннарыгыз өчен кием кебек булдыгыз ди. Ягъни без үзебезгә кием сайлаганда, без тәнебезгә тәңгәл килгән, туры килгән размерымы, җыллыгымы, комфорт дәрәҗәсе һәм башкасын карап өйләнәбез. Һәм киябез киемнәребезне. Һәм өйләнгәндән нәкъ шулай. Галимнәребез әйтә, кеше ди, гаилә корыр алдыннан гаиләсе саклансын өчен ди, бүтән мөмкин булган теге шартларын үтәргә тиеш ди. Һәм менә яшьләр белән дә эш итәргә туры килә хезмәт дәверендә. Ни кызганыч, ләкин әгәр дә менә нинди дә булса, төрлелек булса, ул кайчан да булса килеп чыгарга мөмкин кыен рәвештә. Һәм менә яшәгән вакытта да мин теге яшьләргә дә киләм бит, кайсы бирләре хәзрәт никах укытыгыз әле, нитегез дип сөйләшәләр, киләләр. Алар белән сөйләшеп отырганда, булай дип аңлатам, менә белегез мәйтәм, менә кешенең, ирнең, хатынын шашынып яратуы, ул кайчан да булса кими, ул әзәя. Аманнан соң яшьләр алар шулай бит инде яратышып өйләнәләр дә, аннан соң әкренләп ул мәхәббәт учагы кимегән саен, яки шушы теге страсть дип әйтик инде ул, әйме, шул кимегән саен хисләр ташкыны кимегәннән соң, аннан соң башлана тормыш. Моның да, тегесенең дә әнисе, әтисе бар. Буларның гаиләләрендә культуралар бар, ниндидер гореф-гадәтләр бар, дин төрлелеге. Һәм менә шуңа иткәч, теге килеп терелгәч, гаиләдә ниндидер бер конфликт килеп чыгара мөмкин. Менә элек без Түбән Камада яшәгәндә, безнең күршебездә яшәде ире крашен иде, хатыны татар иде. Буларның балалары туа. Балалары тууга, уллары туды буларның, нәрсә эшлибез? Сөннәтлибезме, юкмы? Чукындырабызмы, юкмы? Исемен нинди бирәбез дип. Менә шушы 3 мәсьәләдә бик зак кына сүзгә килә алмадылар. Уртак сүзгә килә алмадылар. Һәм ахыр чиктән бер нейтраль бер исем биреп, сөннәткә дә утыртмадылар, чиркәүгә дә алып бармадылар, үсеп җиткәч үзе сайлар әле дип әйттеләр. Ләкин менә хәзрәт буларак эшләүем дәверендә, булай дип әйтәм, андый вакытларда әниләре әкренне барыбер китерәләр я мәчеткә, я чиркәүгә, үзенекен барыбер башкаралар. Шуңа күрә сорауга кире кайтканда, менә шушы яшь парларыбызга мен булай дип киңәш итер идем, менә алга таба картлык көнегезгә кадәр бәхетле яшин дип теләсәгез, менә шушы киеренкелеккә, конфликтка китерә алырлык бүтән шартларны бетерергә кирәк. Тигезләштерергә кирәк, тәңгәлләштерергә кирәк. Ул вакытта инде ни була. Менә мин үзем дә теге өйләнер алдыннан теге монда танышып карадым, монда эзләдем, монда әни тәкъдим итә инде, безнең әни дә бик инициативный кеше инде. Гел моны тәкъдим итә, бу кызны моны карамын, тегесен кара дип әйтә иде. Һәм ахыр чиктә күзем инде яшь вакыттан бергә уйнап үскән дустым Айдарның сеңлесенә күз төште инде. Аларга кунакка бара идем, гел күрә идем, ләкин ничектер бер кызыксыну күрсәтми идем. Ләкин инде өйләнер вакыт килеп җиткәч, мәйтәм, кара әле, мәйтәм, безнең бит Айгөлебез дә бар икән, мәйтәм, Айдарның сеңлесе дип. Ул да яшьли намаз укыды, намазны калдырмады, мәктәптә яулыкларны киеп йөрде. Гәрчә әти, әнисе намаз укымасалар да ул чорда. Аннан соң инде шулай итеп танышып өйләнергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Һәм ни кызыгы, менә аларның яшәү урыннары минем өемнән 5 минут ераклыкта иде. Һәм элек әйтәләр иде бит инде, миңа өйләнгәндә дә әйттеләр инде аны, тәшеннән бурык ерак сак бул, фәлән бул, тегән бул. Мәйтәм, әлхәмдүлиллаһи шөкр, мәйтәм, минем хатынымның әнисе тәшем алтын кеше, мәйтәм, якында гына булды. Гел кунакка бардык, үзе килде безгә, мәйтәм, не 17 ел бергә яшибез, бер тапкыр да сүзләнешкән булмады тәшем белән. Әлхәмдүлиллаһ, мең шөкр итәм Аллаһ Раббыбызга, шулай ишаратканга. Һәм менә хатыным белән дә өйгә кайткач татарча гәпләшәбез, сөйләшәбез.
теге авылларга кайтып йөрибез, аның ягына да кайтабыз, безнең якка да кайтабыз. Әле күптән түгел генә хатынымның әнисе дә килеп китте кунакка, шушы озын ял көннәрендә бергә булдык инде. Әлхәмдүлилләh, хатыннан бик риза, һәм менә шушы үзебезнең дә рухи яктан да, дин ягыннан да, һәм иң мөһиме менә теге минемчә инде теге халкыбыз милли яктан да бергә булуыбыз бик шатлыклы. Менә хәзер үземнең дә 3 малаем бар. Өчне дә хәзердән үк әйтеп куям. Хәзер гел сөйләшәбез ул турыда. Мәйтәм, балалар, мәйтәм, мин сезнең эшегезгә катышмыйм. Мәйтәм, кемне яратасыз, кемне очратырсыз, өйләнерсез, тәкъдим итмим, мәйтәм, насаждать итмим, теге мәҗбүр итмим сезне. Но миңа, мәйтәм, татар килене кирәк, мәйтәм. Кайтып, чәй ичеп, сөйләшеп, утырыр мөмкин булыр өчен, мәйтәм, бурык, мәйтәм, татар килене алып кайтыгыз дип әйтәм. Насыйп булсын. Әлбәттә, инде ул һәр әтияне үзенең балаларына, үз милләтеннән, үз диненнән телидер. Мин үзем дә шулай дугалар кылганда да, һәр вакытта да әйтәм инде. Никах вакытлары җиткәч, нәкъ менә мөселман диненнән булган, татар милләтеннән булган балалар насыйп булсын иде дип, иншалла шулай булсын. Менә тагын менә бер сорауны бирәсем килә сезгә, инде никахлар да укыйсыз. Кайчакта менә кияү безнең мөселман түгел, яисә килен мөселман түгел, ләкин никах укырга ризалашты дип сөенәләр бит. Әлбәттә, мин менә бу очракта белмим, кеше ничектер сәхшә минем күңелемдән инде бер каршылык барлыкка килә. Ни өчен? Дин бердән уенчык түгел. Кирип чыгып йөрүгә. Никах укырга өчен генә мөселман булып алыйм әле дигән әйбер бит инде бу. Никах укыганда гына. Яисә ул шулай христиан була торып та никах укырга мөмкинме? Менә минем өчен бу сорау. Беләсезме, менә бер әйбер әйтәсем килә, Татарстанда күп кенә мәчетләрдә яңа шундый бер гадәт кертелә башлады. Яшь парлар әгәр дә өйләнешергә дип киләләр бит инде мәчеткә, алар хәзрәт эзли. Никах укыгыз безгә дип әйтәләр. Һәм кайсы бер мәчетләрдә, менә мин белгәнемчә, ул Түбән Кама үзәк мәчетендә башкарыла, һәм башка мәчетләрдә анда хәзрәт кеше былай дип әйтә: "Без сезгә никах укырбыз. Ләкин иң баштан әйдәгез никахка кагылган әңгәмә үткәрик сезгә. Әңгәмә башкарыйк, ягъни никахның шартлары, үтәлеш төшүрләре һәм башка төрле мәгълүматларны сезгә сөйлибез. Киләсез, тыңлыйсыз, кулыгызны куясыз, аннан соң инде сезгә җаныгыз теләгән бабайны җибәрәбез, анда хәзрәтне җибәрәбез, никахны башкарабыз" дип әйтәбез. Һәм менә шул дәресләрдә менә шушы мәсьәлә күтәрелә. Ягъни никах вакытында ир кияү дип әйтик инде, килен, хатын-кыз нинди сыйфатларга ия булырга тиеш. Һәм бу ислам динендә инде безнең инде нигезләренең берсе мөселман ират бары тик мөселман хатын-кызга яки православ, католик яки яһуди диненнән булган хатын-кызга гына өйләнә ала. Әгәр дә ул атеист икән, мәсәлән, әгәр дә ул гомумән нинди дә булса башка бер дин тарафдары икән, андый никахны башкарырга мөмкин түгел. Ләкин хатын-кыз мөслимә хатын-кыз, мөселман хатын-кызы, ул бары тик мөселман иратка гына кияүгә чыга ала. Бу динебезнең тәгълиматлары, динебезнең асыл теге нигезнән килгән мәгълүматлары, һәм минем уйлавымча ширкәүләрдә дә шундый гадәттер дип ышанып калам. Һәм менә шушындый никахны башкарырга була, әгәр дә ир кеше, егет мөселман булса. Менә андый чакларда киләләр инде, менә кызы татар, егете башка милләттән, ул ди менә православ диненнән, ул католик, ул фәлән, ул төгән дип әйтәләр. Менә андый чакларда без әйтәбез: "Гафу итегез, ләкин без андый никахны башкара алмыйбыз." Яки кайсы бер вакытта киләләр, егетем ди никах үткәрергә риза ди. Ул ди мөселман булырга риза дип әйтәләр. Менә шул вакытта аеруча без аларга инде мондый мәгълүматны җиткерәбез. Менә кешенең нинди дә булса динне кабул итүе ул ихластан булырга тиеш. Сөйгән кызын кушканга гына түгел. Әти-әниң, туганнарың, дусларың әйткәнгә генә түгел, ул йөрәгеңнән ташып чыккан бер кайнар хис булырга тиеш. Ышаныч булырга тиеш. Әгәр дә андый бер юк икән, синең кызыңа ярыйм дип, әти-әниеңә яраклы булыйм дип әйтүең, аннан бер файда да юк. Һәм шуңа күрә менә шушы теге җитдилеккә бик зур басым ясыйбыз. Менә ул кешенең чынлап та менә теге русча әйтмешли осознанный выбор, сайлап алган үзенең бер ихтияры булырга тиешле дип әйтәбез инде. Шуңа күрә ихластан булса, бер ни дә юк, теге бер каршылыгым да юк, андый никахларны башкарабыз. Мин үземнең дә шәхсән укыганым бар. Ләкин әгәр дә ихлассызлык булса, ул вакытта инде мәйтәм гафу итегез дип. Ул менә риза булдым дигәчтән дә бит риза булып кына булмый, аны бит әле ниндидер бер процедурасы да бар бит әле ул ислам диненә керүнең.
бит. Дөрес. Ислам динендә керер өчен, мөселман булыр өчен бары тик ике генә адым атларга кирәк. Беренчедән, беренче адымың синең йөрәгең, күңелең ихластан Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанырга тиешле. Икенчедән, шәһадәт кәлимәсен әйтү. Шәһадәт кәлимәсе ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ татарчасынмы, русчасынмы мәгънәсен аңлап, төшенеп, күңелең белән кабул итү. Шуны әйткәч, син мөселман буласың. Аннан соң инде күбрәк изгелекләр эшләргә, Аллаһ ризалыгы өчен нидә дә булса гыйбадәт кылырга, ашыгырга, тырышырга тиешсең инде. Но менә шундый мәсьәлә бар. Кемдер әйтә, ул бит өйрәнер өчен генә шуны әйтте ди. Ул бит шушы кызга ярар өчен аны әйтте бит дип әйтә. Менә Пәйгамбәребез Мухаммад безгә, динебездә кешенең эченә кермәскә куша. Аны ярып, син берәр-бердә белә алмыйсың. Аны Аллаһ Тәгаләне белүче. Күңел серләрен кайсы бер вакытта, хәтта менә гаиләдә яшәгәндә дә ир яки хатын, ире яки хатыны белмәгән нидер серләр саклый үз эчендә. Аны беркем дә белә алмый. Аллаһ Тәгаләләрне белә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән моны саклап кала булмый, ләкин башка кешеләр моны белмәскә мөмкиннәр. Һәм шуңа күрә безнең динебезнең инде кануннары, тәгълиматлары безне кешене тышкы яктан гына кабул итәргә чакыра. Без кешене читтән генә карыйбыз, шәһадәт әйттеме, булды мөселман. Күңелендә нәрсә булганлыгын Аллаһ Тәгалә үзе белә, үзе хөкем чыгара, үзе хисап кылыр. Без кешене тыштан гына кабул итәбез, һәм инде аны мөселман буларак аның белән эш итәбез. Һәм шуңа күрә кайсы бер вакытларда менә вафат булганда да киләләр бит инде җиназа укырга, кешене күмергә дип киләләр. Кайсы бер вакытта менә ишетергә туры килә, ул гомере буена бер кашан да үзен мөселман дип санамаган. Туганнары вафат булгач, без бит инде татарлар, без бит инде шушы ни буенча, гореф-гадәт буенча күмергә тиешбез дип әйтәләр. Менә андый вакытта кешегәләргә әйтергә кирәк, менә кешене күңелендә булмаган икән, тыштан гына кәфенгә урап җирләп булмый. Һәм шуңа кешенең күңелендә булырга тиеш. Бу әлбәттә инде кемгә искәртү? Безгә. Исән булганнарга искәртү. Менә тыштан бер төсле булып, иштән икенче төрле булсаң, ул икейөзлелекнең бер галәмәте, бер күренеше. Шуңа күрә иң мөһиме күңелең ачык чиста булсын, аннан соң инде тәнең дә, тышкы торышың да, тышкы кыяфәтең дә инде ачык һәм чиста булсын. Шуңа күрә менә гаиләдә дә, әгәр дә андый никахлар була икән, теге галочка өчен генә шәһадәт әйтте икән, аны инде нитеп булмый, каршы килеп булмый. Ул никах өчен сыналачакмысың? Никахы дөрес була дип санала. Ләкин кыямәттә иң мөһиме бит инде бу дөньяда дөрес булсын, ахирәттә дә дөрес булсын. Ләкин әгәр дә бу дөньяда теге галочка өчен генә, ярар өчен генә башкарылган икән, кыямәттә җавап булачак әлбәттә инде. Җавап тоту булачак. Әлбәттә шулай. Менә сез әйтегез, гаиләдә сез 4 бала үстерәм дидегез, әйме? 3 малай һәм инде кыз бала, Субханалла. Менә дин тәрбиясе ул әлбәттә инде сүздә юк, ул бар сезнең. Ягъни егез дингә килгәч, сез дингә килгәнсез. Менә бүгенге көндә малайларыгыз, әле кыз әлбәттә бәләкәй әле намаз укыйлармы, урза тоталармы? Әлхәмдүлиллаһи шөкер, балаларыбызны дини мөхиттә тәрбияләргә тырышабыз. Ничә яшьтән башлыйлар ураза? Менә гафу бүлдердем. Әлбәттә балаларыбызны инде дини мөхиттә тәрбияләргә тырышабыз инде. Дин кушкан гамәлләрне, намаз булсынмы, ураза булсынмы, башкарырга тырышабыз бөтен гаиләбез белән. Һәм зур малайма инде хәзер 14 яшь, инде егетләр рәвешенә кереп бара инде. Әйтергә кирәк, намазларын кичкенә вакыттан укый башладылар. Уразаларын да мөмкин булганча кадәр. Чөнки безнең динебездә ир бала яки кыз бала бәләгатькә ирешкәнчегә хәтлек, ягъни физик яктан җитешкәнлеккә хәтлек, ул әле тотса да була, тотмаса да була. Яки вакытлыча. Кайсы бер вакытта кичкенә балаларны булай дип теге Аллалыйсың бит инде, кызым, улым, әйдә уразаның яртысын булса тота әле дип. Иртә белән сәхәрен ашый, обедта мәсәлән уже все, уже тaqarını аша да, аннан соң инде ифтарын кыла обедта. Яки мәсәлән сәхәрен обедта ашый дип әйтәбез инде. Иелендерергә кирәк. Ләкин тулысынча bütün dini тәгълиматлар кешегә менә физик яктан бәләгатькә ирешкәч, уже күчкәч, менә шул чордан башланырга кирәк. Аңа кадәр балаларыбызны тәрбиялибез. Һәм тәрбияләгәндә дә әлбәттә иң мөһиме үз мисалың белән күрсәтү. Чөнки кешене бала булсынмы, зур кеше булсынмы, таяк белән берәй-бергә дә өйрәтеп булмый. Синең яныңда бер төсле булып кылана, син киткәч яки син юк булгач, икенче төсле кылана башлый. Шуңа күрә үз мисалың белән аңлатып, сөйләшеп, матурлап инде шулай тәрбияләргә тырышабыз инде. Шулай әйтәләр бит. Балаларны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез. Дөрес, бик дөрес сүзләр. Үзегезне тәрбияләсәгез, балаларыгыз сезнең мисалыгызда
шундый ук тәрбияле булып үсәрләр дип әйтәләр. Чыннан да бу шулайдыр дип уйлыйм. Һәм гомумән дингә мөрәҗәгать итсәң, анда тәрбия мисалларын алырлык бик күп матур үрнәкләр бар. Матур үрнәкләр бик күп. Шулай ук гаилә булсынмы, гаилә кору булсынмы, шулай ук дусларга карата мөнәсәбәт булсынмы, шулай ук әти-әнигә карата мөнәсәбәт булсынмы, әгәр дә дин шариат кануннарына игътибар итсәң, анда инде идеаль кеше дип әйтмәсәк тә, ләкин бәхетле кеше тәрбияләргә мөмкин кеше. Чөнки мин үзем менә үз эшемдә дә шулай ук балалар тәрбиялегендә, хәтта ирем белән дә сөйләшкәндә әйтәм, бәлкем ялгышам, ялгышсам сез мине төзәтеп җибәрегез. Укыганнарымнан, ишеткәннәремнән чыгып сөйлим. Адам һава гына кылгач, аларны бит инде җиргә җибәргәндә, Аллаһ Тәгалә аларга әйткән, җиргә җибәрәм мин сезгә, ләкин шушы җирдәге бар нигъмәтләр ул синең өчен. Ләкин эшләп башларга туры киләчәк. Укып, эшләп, ялкаламаска. Һәм менә кешенең бәхетсезлеге дә, кешенең ширләре дә күп очракта ул бит наданлыктан килә. Укырга теләмәүдән, үз өстендә эшләмәүдән, шулай бит инде. Алар бөтенсе дә диндә язылган. Һәм мин үзем дә балаларга әйтәм, менә син нәрсә табылса килеп чыкмый икән, син авырыйсың икән, һәм менә син уңышсызлыкка очрыйсың икән, ул бар тик синең ялкаулыгың, наданлыгың аркасында. Чөнки бу әйберне өйрәнергә, укырга һәм үз-үзеңне камилләштерергә була, шулай бит. Дөрес, дөрес. Чыннан да шулай. Һәм менә инде әгәр дә без инде язмыш дигән сүзгә, язмыш дигән тәкъдиргә килеп төртеләбез икән, димәк синең тәкъдиреңнең җиңеләйтү, бәхетле яисә бәхетсез итү дә шулай ул синең үз өстеңдә эшләүеннән килә, шулай бит? Дөрес. Чөнки кешеләр еш кына Аллаһ Тәгаләне гаеп итеп калыр. Менә ул миңа шушындай язмыш тәкъдим биргән. Менә ул миңа шушындай бер язган. Ләкин ул кемгә калса Аллаһ Тәгалә сиңа һәр вакыт сайлау мөмкинлеге бирә. Дөрес. Менә бик дөрес әйттегез. Аллаһ Тәгалә бу хакта хәтта Коръәндә әйтә, булай дип әйтә, сезгә ди нинди генә авырлык яки кайгы килсә дә дип әйтә, аның сәбәбе кулларыгыз нәрсә эшләгән, ниләр майтарган, шул сәбәпле дип әйтә. Ләкин Аллаһ Тәгалә аңа карамастан әле сезгә күбесен гафу итә дип әйтә. Сезнең хаталарыгызның күбесен гафу итә. Һәм шуңа күрә без яшәү дәврендә әлбәттә нәрсә генә эшләсәк тә, моңа җитди карап, эшебезне җиренә җиткереп, укып, өйрәнеп башкарырга тиешбез. Ул нинди генә фән булмасын, чөнки менә бу уку, өйрәнү дигән әйбер, аны күп кеше бары тик профессия гына. Яисә мәктәптә уку дип кенә кабул итә. Шулай дип кабул итә. Ягъни теге нинди дә булса бер программист булып эшлисең килә дип әйтә икән, мәсәлән, димәк син уку йортын тәмамларга тиешсең. Ә бит субханалла, шул ук хатының белән бергә яшәү ул бик зур фән. Аны өйрәнергә, тәҗрибә булган кешеләр белән аралашып, нинди дә булса хикмәтләрен тыңлап өйрәнергә, балаларны тәрбияләгәндә, дин сабаклары булсынмы, дөнья сабаклары булсынмы. Шулай дөрес туклану өчен дә укырга кирәк, дөрес аны белергә кирәк. Дөрес. Һәм шуңа күрә менә гыйлемгә нигезләнергә тиеш кешенең эшләре, кешенең гамәлләре. Безнең халыкта да әйткәннәр бит инде, белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип әйткәннәр. Һәм шуңа күрә кеше өйрәнергә тиеш. Һәм үз-үзен яхшыртуга, үз-үзен тагын да булса тегенчегә тимендә камиллеккә омтылырга тиешле. Менә бик яхшы мисал китердегез, кайсы бер кешеләр менә тормышында авырлыклар очрый башласа, Аллаһ Тәгаләне гаеплиләр. Аллаһ Тәгалә дөрес безгә тормышыбызны билгеләгән, язмышыбызны башыннан алып ахырына хәтлек, секундына хәтлек билгеле. Аллаһ Тәгалә моны белә, Аллаһ Тәгалә моны тәкъдир кылган. Ләкин без бит моны белмибез. Шуңа күрә ничек иттереп үз аңында була торып, белә торып, үз-үзеңне һәлакәткә илтергә була. Аллаһ Тәгалә безгә алай әйтми. Аллаһ Тәгалә әйтә, үз-үзегезне авырлыкка төшермәгез ди, һәлакәткә илтмәгез ди, саклагыз үз-үзегезне дип әйтә. Һәм шуңа күрә тормыш дәврендә менә кайсы бер вакытта ишетергә туры килә. Эй, Аллаһ Тәгалә безгә шуны тормышны насип кылгандыр инде. Яки мәсәлән бер начар гадәтләре булып, теге шул начар гадәтләрен башкарган вакытта, ярар инде, безнең тормышыбыз шундыйдыр инде дип акланулар күрсәтәләр. Ул бит аклану, ул чынлыкта ул җитди аклану түгел. Чөнки кеше ул үз-үзе белә торып шуңа бара, шуны эшли. Менә бер хадистә пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә күкләргә күтәргәч, инде башка пәйгамбәрләрне тургыза, бергә җыя. Һәм шунда Муса пәйгамбәр әйтә, Адам алейхиссаламга, Адам атабызга әйтә, синең сәбәпле ди Аллаһ Тәгалә безне җәннәттән чыгарды ди. Без хәзер рәхәтлектә яшәр идек дип әйтә, бөтен кешелек дип әйтә. Һәм шунда Адам атабыз болай дип җавап бирә, син миңа Аллаһ Тәгалә язмыш итеп билгеләгән әйбер өчен миннән гаип эзлисеңме дип әйтә. Мин моңа гаиплемени дип җавап бирә.
Һәм галимнәребез әйтә. Менә моны шушы хадисне безгә былай аңлаталар. Кеше ди, әгәр дә хата кылганнан соң тәүбә кылса, инде әгәр дә бу эшеннән кире кайтса һәм үз-үзен үзгәртсә, аны без гаепли алмыйбыз ди, син шулай хаталандың, шулай эшләдең дип әйтә. Ләкин кеше әгәр дә хата кылып та, шул хатасында була бирә икән, дәвам итә икән, ул вакытта ул ди тәкъдиргә нитәргә тиеш түгел, кире кайтарырга тиеш түгел ди. Әйе. Һәм шуңа күрә кешенең эшләгән эшләре сайлап алу мөмкинчелеге Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире белән бергә-бер килеп бара. Берсе бер узмый. Һәм шуңа күрә аның сайлап алуы, аның гамәл кылуы тәңгәл килеп бара Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән. Шуңа күрә бер генә кешегә дә көчләп авызына хәмер каптырмыйлар. Бер генә кешене дә көчләп мәҗбүр теге зина кылырга яки урлашырга яки кеше үтерергә Алла сакласын, мәҗбүр итмиләр. Һәм шуңа күрә мәҗбүрилек булмагач, димәк кеше үзе сайлап алган. Димәк, аның җаваплылыгын да ул үзе күтәрәчәк. Һәм Аллаһ язмышы шушындый тормыштыр инде минем дип аклану кабул ителми. Инде тапшыру башында да әйтеп уздым, изге Рамазан айы башланырга тора бит инде. Һәм кешеләрнең күңелендә ниндидер бер ни бар? Менә кергән микән быел, кирмәскә микән дигән ураза айына. Яисә менә шушы ураза айынан куркып торучылар да бар. Чөнки мин үзем аралашам, башласам ташларга гынах дип әйтүчеләр дә бар. Куркып торалар. Һәм әлбәттә сез бу сорауларга алданрак җавап бирбиттегез. Бирәсе килгән сорауым шуннан гыйбарәт. Менә без аны әйтәбез бит инде изге дип әйтәбез. Ләкин мәсәлән мин аңлыйм ни өчен ул изге Рамазан айы. Ләкин күп кеше аны нәрсәдә соң изгелеге дип миннән сорыйлар бит. Һәм менә мин аны төгәл генә әйтеп, дөрес генә әйтеп үземчә аңлатам инде. Менә хәзрәт күзлегеннән, дин күзлегеннән бу айның изгелеге нәрсәдән гыйбарәт? Ничек аны мөселманнар шул хәтлек сагынып, менә яратып көтеп алалар? Ничек бәйрәм ул? Менә гади генә бер мисал китерәсем килә, үзебезнең кешеләр арасындагы булган мисал, ул да булса сезонлы эш. Менә мәсәлән төзүчеләр, алар кыш көне бик эшләмиләр. Ләкин кар эреп бетүгә, кояш әзрәк җылытуга алар төзелеш эшенә керәләр. Яки мәсәлән анда арыш сукканда, иген урганда мәсәлән, әгәр дә син махсус вакытта эшләмичә калдырсаң, кыш көне бармагын суырып ятачаксың. Тик әкияттәге шикелле. Һәм шуңа күрә ризыгың да булмас, киремең дә булмас, һәм инде байлыгың да булмас. Һәм менә иман иясе өчен Рамазан айы менә шул сезонлы эш. Ни өчен? Чөнки хадисләрдә әйтелә, Аллаһы Тәгалә ди, бу айда дип әйтә, ни өчен изгелеге нәрсәдә? Аның бу айда ди Аллаһ Тәгалә җәннәт ишекләрен ачты дип әйтә. Җәһәннәм ишекләрен япты һәм шайтаннарны багаулады ди. Ягъни кешегә изгелек эшләргә бөтен форсатларын туры китерде, башкарды. Һәм менә ул чынлап та шулай, менә нигәдер кешенең әгәр дә күңелендә иман төшенчәсе бар икән, аңа шушы вакытта изгелек эшләргә күңеле тагын да ачыграк. Тагын да ул күбрәк тели, күбрәк тырышлык куя. Инде гөнаһлардан булган теге саклануы да аның күрелә. Менә без мәктәптә укыганда, татар гимназиясендә укыганда, безнең укытучы бар иде, Илшат абый. Ул 90-нчы еллар иде ул вакытта. Ул вакытта дин бик киң таралмаган иде, ләкин шулай да ул безгә шулай дип әйтә иде. Рамазан айы башланса ди, мин үземнең тәмәкемне дә калдырып торам ди. Тәмәкем тартына калдырып торам ди, чөнки бу ди изге чор дип әйтә. Менә шушы күренеш кешенең изгелекне тоеп, хәтта нинди дә булса гөнаһасыннан, нинди дә булса хатасыннан тыелып торуы, ул әлбәттә бик яхшы күренеш. Һәм шуңа күрә аның изгелеге, менә шушы сезонлы эш, без изгелекләрне күбрәк эшлибез, һәм хадисләрдә әйтелгәнчә, бер изге эш өчен 10 әҗр савап языла, һәм ул хәтта 700-гә кадәр күтәрелергә мөмкин ди. Без бит кешеләр бит акчаны яратабыз бит инде, шулай бит. Теге акча белән мисал китергәне яратабыз. Менә уйлап карагыз, сез берәр җирдә эш эшлисез мәсәлән, һәм сезгә җитәкчегез әйтә, так, апаем, энекәш, менә сиңа ди мәсәлән анда 20 мең, 30 мең, 40 мең сиңа зарплата дип әйтә. Но белди, килер бер ай шундый ди. Мин синең хезмәт хакыңны 700-гә тапкырлыйм дип әйтә. Менә бу эштән кем генә башын тартачак? Кем генә соң читтә йөреп, нәрсәгә инде ул миңа 700-гә тапкырлаган? Аны бит теге 20-не дә 700-гә тапкырласаң, байтак кына килеп чыга бит, цифры бит, аны шулай бит. Нәрсәгә инде миңа андый миллионлаган акча, миңа канәгать мин шул 20 меңгә дип әйтүрүчек дип әйткән кешене без аңлый алмыйбыз. Син ничек андый премиядан баш тарта аласың дип әйтәбез. Һәм шуңа күрә менә шушы Рамазан айы да безнең өчен зур премия.
Зур коэффициент дип әйтәбез без, алына торган вакыт һәм менә әйтергә кирәк, Рамазанның әсәре, тәэсире ул Рамазан белән генә чикләнми. Ул Рамазан ае тәмамлангач та ул дәвам итә. Менә иман иясенең теге шәвыгы дип әйтик инде, шушы сагынып көтүе Рамазан ул кала. Менә шушы изгелеге дә дәвам итә. Менә шуңа күрә ул иман иясе өчен сезонлы вакыт, сезонлы эш. Менә тырышып калдырсаң, аның рәхәте ел буен дәвам итәчәк. Әгәр дә тырышмасаң, заяга усса, әлбәттә инде ел дәвамында да инде хәл авыр булачак инде. Инде тапшыруыбыз ахырына якынлашканда, шундый бер сорау бирәсем килә тамашачыларыбызга. Нинди теләкләр һәм нинди киңәшләр бирер идегез? Мәсәлән, шулай ук Рамазан керергәме, кермәскәме дип шикләнеп торучыларга, яисә авыр булыр дип куркучыларга? Андый кешеләргә булай дип әйтәм: кирегез җәмәгать, курыкмагыз. Рамазанның, уразаның бер авырлыгы юк. Теге 7 яшьлек сабый бала да инде сабыр итеп түзгәнне без зур кешеләр әллә качан түзәбез. Һәм кайсы бер вакытта кеше зарлана, ди башым авыртты, ди давление күтәрелде, ди. Ул 1-2 көнгә булып ала ул. Аннан соң организм күнегә, гадәтләнә. Һәм шуңа күрә курыкмагыз, бер авырлыгы да юк. Һәм сизгәнегезчә Рамазан ае әкренләп күчә бара. Ул инде элек җәй көне эссе челләдә иде, озын көннәр иде. Хәзер әкренләп кышка таба якынлаша. Һәм кыш көне салкында, көннәрдә кыска, бик ашыйсы килми, түзеп була. Шуңа күрә тырышырга, ураза тотарга тырышыгыз, Рамазан аен күркәм рәвештә үткәрегез. Әгәр дә һич югы 30 көнен булдыра алмасагыз да, бер яртысын булса да, бер өлешен булса да тотыгыз, иншаллах, һич тә әҗр савапсыз калмассыз иншаллах. Һәм Аллаһ Тәгалә күңелләрегезне, йөрәкләрегезне, барыбызның да күңелләребезне сафласын, пак кылсын, һәм инде Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынрак насыйп булсын. Иншалла. Амин, шулай булсын. Шундый эчтәлекле һәм мәгълүматларга бай тапшыру булды бу. Тамашачылар минем белән килешәдер дип уйлыйм. Хәтта мин сезне тыңлап утырып үземә шундый акыллы фикерләр күңелем дәфтәремә салып куйдым. Рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен. Һәм инде кылган дуаларыгыз да, һәм шушы җир йөзендә сайлаган шушы изге юлыгыз, миссиягыз, әҗр саваплары күп булсын иншалла. Амин, шулай булсын. Әйе, шатланып сине яшәргә насыйп булсын. Дөнья бәхете телим сезгә. Сезгә рәхмәт. Амин. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге изге теләкләремне шулай ук сезгә дә юлыйсым килә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Күңелебездә һәр вакытта да иман нуры булсын, әлеге яктылык тормышыбызны яктыртып, безгә бары юлыбызны һәр вакытта да ачык итеп күрсәтеп торсын иде. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Исән сау булыйк, таң бер атнадан иншалла күрешербез.